Хафаватовича. Вручается поздравительная открытка и подарок от главы района. Также приглашаем представителей трудового коллектива поздравить. Бүгін өзіміздің оқушыларымызға, өзіміздің табибларымызға, яшьләребезгә башкачылар бүләк итәбез. Бик яхшы йорт монда, моны инде үзебезнең нефтьчеләребез төзелде. Аларга бик зур рәхмәт. Нефть җәмгыятенә, Маганов Наил Фатичка, президентыбызга, ул инде КЖФ төзелде шушы программа буенча, республика программасы нигезендә. Аларга рәхмәт, төзүчеләребезгә. Айрым рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бик матур микрорайон. Менә ишек алды программасы монда эшли башладык. Әле яңа асфальтлар, тротуарлар, яңа уйнар өчен мәйданчыклар булачак. Мәктәп, балалар бакчасы, культурный центр, парк молодоженов. Монда шундый яшьләр микрорайоны дип әйтергә була. Исән сау гына яшәргә язсын. Ширләмәгез, бәхетле булыгыз, сакланыгыз. Менә шундый матур бәйрәм, иртәгә Рәсәй көне белән барыбызны котлап китәбез килә, аның бүген туган көне. Шушы көн булды. Шуңарга туган көне белән котлап, шундый бәйрәм булды. Поздравляем.